Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Яңа елга бүләк Яшел үзәндә балалар, Әгерҗедә өлкәннәрне дәвалау поликлиникалары ачылды. Гасырдан да өлкәнрәк Буада яшәүче сугыш ветераны 102 яшен билгеләп үтәргә җыена. Чемпион якташыбыз Азнакай төбәгендә туып үскән футболчы кыз Европа үрләрен яулый. Республика үсеше Татарстан халкының яшәеш дәрәҗәсен күтәрү. Депутатлар теләсә кайсы канун яки карар кабул иткәндә шушы юнәлешләр исәпкә алына. Бу хакта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламентта узган йомгаклау матбугат конференциясендә белдерде. Узып баручы елда 10 утырыш узган президент 94 республика законын имзалаган. Аларның төп өлеше сәнәгать мәйданнары территорияләрендә кече һәм урта бизнеска ярдәм итүгә, гараж амнистиясенә 3 еллык бюджет турындагы документ кагыла. Фәрит Мөхәммәтшин журналистларның сорауларына җавап биреп, халык хакимияте турындагы яңа федераль закон, Дәүләт Думасында узган сайлаулар турында сөйләде. Парламентарийларның төп эш юнәлешләре арасында ул гражданнар мөрәҗәгатьләре белән даими эш алып баруны күрә иде. Узып баручы елда төрле формаларда 8 меңнән артык үтенеч кергән. Парламент рәисе журналистлар белән уртак эшне дә югары бәяләде. Киләсе 22 ел бераз уңайрак, бераз тынычрак, халыкка еркин мөмкинлек бирсен иде, аралашырга, очрашырга, эшләргә. Журналистлар безнең белән яктыртып торалар, күрсәтеп торалар. Ул халыкка кирәк. Ниндидер ышаныч күрсәтә, ниндидер өмет тудыра. Менә кешегә сез шундый тәэсир бирәсез. Яңа еллар белән сәламәт булыгыз, бер-берегезне саклагыз, бәхетле булыгыз. Яңа ел алдыннан республиканың 2 шәһәре Яшел үзәндә һәм Әгерҗедә бер юлы 2 дәвалау учреждениесе ачылды. Яшел үзәндәге поликлиникада балаларны, Әгерҗедә олы яшьтәге пациентларны дәвалыйлар. Тулырак киләсе репортажда. Вот я смотрю кровоток. Нет ли здесь бляшек? Смотрите, какая достойная вещь, достойная аппаратура, вот, которая в наших руках. Яңа балалар поликлиникасында эшләүче табибларның шатлыклары зурдан. Заманча җиһазлар, яңа мөмкинлекләр булар белгечләрнең күптәнге хыялы. Безгә эш өчен кирәк булган әлеге аппаратуралар бик кыйммәт тора. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Без бу мөмкинлекне авыруларны дәвалауга тотабыз. Бу зур алгарыш. 40 елдан артык гомерен медицинага багышлаган Фирдәүс Низамиева чит илдә дә эшләгән. Шулай да туган ягын кулай күргән. Ул яшь белгечләр өчен үрнәк. Хочется работать с детишками. Балалар белән эшләргә телим. Бу тәҗрибә мәктәбе миңа бик ошый. 3 года отработки. 3 ел биредә эшләргә җыенам. Монда заманча шәп җиһазлар, эшләргә мөмкинлекләр, уңайлы шартлар бар. Аппаратов таких оснащений, как, например, у узкого специалиста. Әйтик, моңа кадәр күз табибының мондый заманча аппаратлары юк иде әле. Бу яңа ел алдыннан Яшел үзән районының нәни һәм өлкән пациентларына зур бүләк дип саныйм. Медицинская отрасль Татарстана считается одной из самых передовых среди российских регионов. И сегодня инфраструктура нашего здравоохранения пополняется еще 2 современными учреждениями, где созданы все условия для комфортной и эффективной работы медицинских работников и для пребывания пациентов. Әгерҗедә өлкәннәр поликлиникасын видео элемташа ачтылар. Ул көн сайын 250 пациентны кабул итә ала. Ләлә Зайнуллина, Регина Софиуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Казанда цифрлаштыру елы логотипын тәкъдим иттеләр. Исегезгә төшерәбез, киләсе ел югары технологияләр үсеше гидсы белән уза. Төп визит карточкасын танылган дизайнер Артем Лебедев студиясендә эшләгәннәр. Ул тавыш бирү нәтиҗәләре буенча сайлап алынган. Тулырак киләсе репортажда. Тамаша залының бер ягында студентлар һәм яшь архитекторлар, икенче ягында беренче эшелон белгечләре. Алар арасында танылган дизайнер Артем Лебедев та бар. Киләчәкнең акыллы шәһәре нинди булырга тиеш? Бергәләп шу хакта фикер алыштылар. Для меня умный город это все-таки не совокупность систем. Без уртак акыллы шәһәр төшенчәләрен табарга тиеш. Минем өчен бу заманча җиһазлар җыелмасы гына түгел, үз халкы белән диалог алып баручы субъектта.
Фикер алышулар милли китапханәдә узды. Анда катнашучылар цифрлы трансформацияның шәһәр мисалында ничек чагылыш табуы һәм бу шәһәрләрне тагын да заманчарак итү кирәклеге турында сөйләште. Правительство за последние 3 года Соңгы елларда без республиканың барлык мәктәпләрен, фельдшер-акушерлык пунктларын, авыл китапханәләрен, башка объектларны интернетка таштырдык. 2022 ел республикада цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Танылган дизайнер студиясе логотип эшләгән. Эшне оештыруны нейрочелтәргә ышанып тапшырганнар. Т хәрфе, цифрлаштыру, технологиялар, хәзерге заман, киләчәк һәм Татарстан сүзләрен аңлата. Алия Галиуллина, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Киләсе елда Татарстанда 2 зур экологик проектны гамәлгә ашыру каралган. Беренчесе ләм кырларын сөреп тәртипкә китерү. Казан янындагы 100 гектардан артык җирне ниһаять сөрергә җыйналар. Сазлы урыннардан тирә-юньгә начар иш чыгып, әйләнә-тирә мөхиткә зыян сала. Бу хакта матбугат конференциясендә Республика экология һәм табигый ресурслар министры Александр Шадриков сөйләде. Проблема күптәннән килә. 70нче еллар уртасыннан ук канализациядән аккан сулар ләм карталары зонасын хасил иткән. Хәзер алардан арынырга вакыт җитте. Бу урыннарда агачлар утырту күздә тотыла. Проектны тулысынча 2024 елда тәмамларга планлаштыралар. Икенче зур башлангыч Самосырова чүплеген тулысынча тәртипкә китерү. Яңа ел бәйрәмнәрендә торак коммуналь хуҗалыгы предприятиеләре көчәйтелгән режимда эшли. Коммуналь хезмәтләр барлык башка хезмәт күрсәтү оешмалары белән элемтәдә булырга, тәүлек сайын мониторинг үткәрергә вәгъдә итә. Республикада махсус штаб булдырылды, ул хәлне күзәтеп тора. Көн сайын кизү торулар билгеләнгән. Бәйрәм һәм ял көннәренә зур игътибар бирелә, чөнки бу көннәрдә су, электр энергиясе гадәттәгедән күбрәк кулланыла. 2 һәм 3 гыйнварда каты көн күреш калдыкларын чыгару кампанияләре эшне көчәйтелгән режимда оештыра. Азнакай районының Актүбә бистәсендә туган Алсу Абдуллина бар спорт мәктәбендә тәрбияләнгән бердән-бер хатын-кыз. Тренеры Владимир Баландин Алсуның талантын күреп ала, кызга 14 яше тулгач Чертанова хатын-кызлар командасына тәкъдим итә. Алсу 5 ел шушы командада уйный. Россия чемпионатында көмеш медаль яулый. Россиянең төп җыелма командасына алына. Локомотив командасына күчкәч Россия кубогын, шулай ук суперкубогын ота. Район башлыгы Марсель Шайдуллин Алсу Абдуллина һәм аның тренеры зур уңышлары белән котлады. Азнакай муниципаль районына 90 ел юбилей медальләре белән бүләкләде, Чемпионнар лигасында җиңүләр теләде. Бөек Ватан сугышы ветераны Рәүф Төхвәтуллинның гомерендә олы вакыйга. Утны суны кичкән сугыш һәм хезмәт ветераны быел 101-нче тапкыр яңа елны каршылый. Чыршы бизәгән яңа ел табынында тәмле салатлар ул яраткан винегретта булачак. Рауф Ибрахим улының һәр иртәсе физик күнегүләр ясаудан, солдат боткасын ашырудан башлана. Запастагы офицер ботканы сәламәтлекнең нигезе дип саный. Любой вещь, я считаю. Икмәкне яратып ашыйм, ашамлыкларда сайланып тормыйм. Күңел җылысы салып пешерелгән аш ботка яратам. Милли ризыкларыбызны кулланам. Рауф ага озак еллар сәламәт яшәү рәвешен алып барган, начар гадәтләрдән ерак торган, саф һавада йөрергә ярата. Элеккеге офицер газета журналлар укый, ил көн яңалыкларын, тарихи фильмнарны карый. Сугыш турындагы фильмнарны карарга яратмый, күңелендә авыр хатирәләр яңара. Любая картина я смотрю. Тормышчан, гади фильмнар, комедияләр карарга яратам. Әйтик, Кавказская пленница бик кызыклы. Элегәрәк хатыны исән чакта чыршы бизәлгән бәйрәм табыны Төхвәтуллиннар гаиләсен берләштергән. Гаилә башлыгы бу изге традицияны саклый. Быел да кичерәк кенә булса да чыршы бизәгән. Алда тагын да күңеллерәк тантана. 5 гыйнварда Рәүф ага 102 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтәргә җыена. Фанис Мөхәммәтов, Камила Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Казан илнең яшәү өчен уңайлы шәһәрләре исемлегендә Татарстан башкаласы Мәскәүдә узган халыкара конкурс премиясенә лаек булды. Конкурста дөньяның 4 иленнән 33 шәһәр катнашты. Жюри Казан буенча дәрәҗәле премияны бер юлы 4 проектта билгеләде. Булар Аккош күле, мәктәпләрдә сәламәт туклануны оештыру, Тәмле Казан фестивален үткәрү һәм сукбай хайваннарны яклау системасын булдыру. Казан бу конкурсның беренче генә җиңүчесе түгел. Узган ел янгын куркынычсызлыгын һәм шәһәрдә мәдәни мөхит булдыруны билгеләп үткәннәр иде. Әле тузанда кунмаган ак кагазда 2022 елның тарих битләренә ниләр язылыр? Без тарихта эзле халык. Барысы да әйбәт була дип ышандыра күренекле татар галиме, Татарстан фәннәр академиясе академигы Индус Таһиров.
Ни рәвештә үткән гамәлебез, бүгенге гамәлләребез һәм киләчәкләребез бердәм рәвештә чагыла. Махсус рәвештә әйтәсем килә менә шушы мәңгелекне. Татарны бетерергә тырышулар инде 1552 елдан бирле бара. Ләкин татар исән. Аны бетерергә тырышучыларның күбесе юк бу дөньяда. Татар бар. Алай гына да түгел, аның әле киләчәге бийек. Мин инде әйтә алам, менә әйткәнем дә бар, кабатлап әйтәм. Татарлар кояш тирәсендә җир ни кадәр әйләнсә, татарлар шул кадәр булачак. Аларның дәүләтләре шушы рәвештә бийек дәүләт булачак. Ул булачак, әлбәттә, монда бернинди шик тә юк. Ни өчен дигәндә, чөнки татар тарихта чарланган, чын мәгънәсендә ныклы халык һәм бетмәс халык. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез, ә хәзер алдагы минутларда булачак темалар турында. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын 12-нче Кызлар гимназиясе Йылай Фест фестивале белән тәмамлады. Боз өстендә юл ачык, Идел һәм Шулман елгалары аша транспортта боз кичүе ачылды. Озын гомерле Гыргыри кияүләре Камал театрында яңартылган спектакльне Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле тәкъдим итте. Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Бәйрәм көннәрендә юллар да игътибардан читтә калмаска тиеш. Әгәр шәһәр урамнарында кар кирип урнаштыру техникасы көн сайын йөреп торса, трассалардагы хәлне контрольдә тоту кыен була. Шуңа күрә Татарстанда реаль вакыт режимында хәлне күзәтергә мөмкинлек бирә торган махсус кушымта эшли башлады. Һава шартлары исәпкә алына, кушымта ярдәмендә трассадагы хәлне күреп бәяләргә, ремонт эшләре барган урыннарны ачыкларга мөмкин. Бу максатлар өчен 49 видеокамера урнаштырылган. 40 метеостанция эшли. Татарстанда елгаларда боз өстеннән 2 урында кичү рөхсәт ителде. Тикшерү вакытында бозның тиешле калынлыкта булуы ачыкланды. Койларда юлны кыскартып була, хәбәрчебез белеште. Елга өстеннән юлны кыскартып чыгу кабат актуаль. Боз машиналар йөрү өчен җитәрлек калынлыкта каткан, 35 см. Димәк, автомобильләр боз өстендә йөри ала. Для жителей Заволжской зоны это вообще большое подспорье, потому что это меньшие затраты времени, 5 минут и уже в городе. Особенно это такой большой подарок перед Новым годом. Яшелүзән Түбән Вязовые боз кичүе юлны 75 чакрымга кыскарта. Боз өстеннән 3,5 тонна кадәр авырлыктагы транспорт йөри ала. Тем людям, которые пользуются ледовыми переправами, обязательно соблюдать все знаки. Әлеге боз кичүендә юл билгеләрен үтәргә, тизлекне артырмаска, башка машиналарны узып китүне булдырмаска кирәк. Куркынычсызлык кайышын эләктермәү, ишекнең тиешенчә ачык булуы да мәҗбүри. Чулман ашада боз кичүе ачылды. Маршрут 2 торак пунктны Мамадыш районының Соколка һәм Түбән-Кама районының Яңа Чулман ар ягын тоташтыра. Юлга кисәтү билгеләре куелган. Какими знаками? Имеются спуски с обоих сторон. Ике яктан да бызга куркынычсыз кергә була. Икенче ярга хәвефсез чыгып җитү өчен тиешле билгеләр куелды. Республикада барлык боз кичүләре тәүлек буена эшли. Шулай да коткаручылар боздан көндез йөрергә киңәш итә. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Александр Халин, Максим Липин, Татарстан яңалыклары. Программабызны дәвам итәбез, ә хәзер башка темаларга күчәбез. Камал театрында керәшеннәрнең Бермәнчек дәүләт фольклор ансамбле Гыргыри кияүләре плюс дип аталган театральләштерелгән тамаша күрсәтте. Бу спектакльнең озын гомерле булу сирен Мөршидә Җиһан белә. Палы ролен уйнаган Елена Григорьева тумышы белән Мамадыш районының Владимир авылыннан. Шуңа керәшен халкының гореф-гадәтләрен яхшы белә. Артистка 100 яшәр әбәйне шул кадәр табигый, гади, гадәти итеп ачты ки, ул һәр керәшен авылында булган үткен тапкыр карчыкны бөтен тулылыгында күз алдына бастырды дип бәя бирде әдәби тәнкыйтьче Әлфәт Закирҗанов. Елена Григорьева артистка түгел бит мин дип баштарак икеләнеп тә калган.
булдыраларбыз микән дигән курку бар иде. Мин әйттем, булдырабыз дип әйтсәк, булдырабыз дидем. Аллага шөкер, менә әле хурлаганнары юк. Нинди хурлау булсын, киресенчә, әлеге спектакльне карарга килгән яшьләр без дә туйны шушылай үткәрәсебез килә дип мөрәҗәгать иткәнен сөйләде Микуш ролен уйнаган артист. Димәк, режиссер һәм бәрмәнчек артистларының күмәк иҗаты максатына ирешкән. Спектакльгә әзерлек барганда без инде ансамбль белән төпләнеп, бик зур эш башкарып, бер-беребезгә булышып, шушы зур спектакльне оештырып, күп көч салып, тамашачыга тапшырабыз. Камал театрында әлеге спектакль 3нче тапкыр күрсәтелә. Элеккеләрендә Гыргыри дәдәй булып Николай Дунаев уйнады. Ә бу юлы Хәйр Фатыйха биреп ролен Олег Фазылҗановка тапшырган. Ул да Крәшен халкының сөйләм үзенчәлеген, йолаларын кичкенәдән өйрәнеп үскән. Миңа бик якын бу, чөнки мин үзем Крәшен авылында үстем. Безнең чиста Крәшен авылы, минем әнием Крәшен, әтием татар. Шунлык белән миңа монда уйнау бик авыр түгел. Чөнки мин Крәшеннең бөтен душасын, бөтен җанын белән, тәнен белән шушы йолаларны күреп үстек, шушы йолаларды үзебез башкардык. Без бәхетле шул яктан, мин аларны күрдем. Үзем шул йолаларда катыштым. Хәзерге яшьләргә менә шуны биреп калдырасы иде. Бәрмәнчек ансамбле оешкан көннән алып үзенең йола гадәтләренә, традицияләренә гаять игътибарлы булып, аны бөтен матурлыгында яңа буыннарга җиткерергә тырыша. Әлеге спектакльдә шуның бер чагылышы. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын Фатыйха Аитова исемендәге 12нче кызлар гимназиясе Йола Фест фестивале белән тәмамлады. Милли кием матурлыгын, йолаларны кисертүдән тыш рухи тәрбия бирү чарасы турында тулырак киләсе язмада. Белем алу белән бер рәттән Фатыйха Аитова исемендәге 12нче кызлар гимназиясендә укучылар кичкенәдән халкыбызның милли бәйрәмнәрен, гореф-гадәтләрен сеңдереп үсә. Бу фестивальдә безнең балалар белән без бик теләп катнашабыз. Бу ел инде ул безнең аулак темасына багышланган иде. Балаларыбызга менә шулай итеп татар телендәге җырларны, элеккеге әби бабайларыбыз аулакларда җырлаган җырларны өйрәтәбез. Костюмнарны кигезергә тырышабыз. Һәм менә балаларыбыз да безнең шул җырларны өйрәнеп, бик теләп шушы бәйрәмдә катнашалар. Йола Фест фестивалендә 2нче А сыйныфы җырлы биюле аулак өй күренешен сәхнәләштерде. Бу бәйрәмнәр бездә гел үтә. Мин анда катнашырга бик яратам. Борынгыдан килгән йолалар һәр вакыт төрле ырымнар, серле тылсымлы такмаклар, җырлар белән үрелеп бара. Кызлар уеннарны да барлаган, кунаклар өчен табын әзерләү йоласын да күрсәтте. Милләт өчен горурлык хисе юктан гына барлыкка килми. Аны кичкенәдән әнә шушындый гореф-гадәтләрне өйрәтүдән башларга кирәк. Бу җәһәттән таякның авыр башы укытучыларга төшә. Дәрес, дәфтәр тикшерү, электрон журнал тутыру һәм башка бихисап ашыгыч эшләрдән тыш укучыларга милли тәрбия бирүдә дә алар алгы сызыкта. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Буа шәһәре парклары һәм аллеяларына килүчеләрне әкият геройлары көнчыгыш календаре билгеләре Кыш бабай кар кызысыннары каршы ала. Сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре Мәдәният скверында от сыны ясаган. Ә от белән янәшәдә Баһадир принц белән купшы күлмәк кигән Золушка басып тора. Әкият геройлары сыннары шәһәрнең үзәк яшьләр паркларында, мәктәп, балалар бакчалары, предприятие территорияләрендә барлыкка килде. Район авылларында бәйрәмгә матур итеп бизәгәннәр. Күл ширкене авылы әкият илен хәтерләтә. Бәйрәм тантанасына чакырып, авыл үзәгендә мәхәббәт чыршутлары балкый. Чыршы тирәли әкият геройларының карбыздан ясалган гаҗәеп матур сыннары, тылсым дөньясын үз куллары белән тудырганнар. Бездә инде менә бүген әкият геройлары ясыйбыз, балалар өчен менә бик каты матур таулар ясадык. Чыршыны төсле утлар белән бизләргә Тора коммуналь хуҗалыгы, тау шугалагын ясарга Алан хуҗалыгы булышкан. Авылдашлары Фәнизиятдинов электр утларын таштырган, мәйданны күз явын алырлык гирляндалар белән бизәгән. Тылсымлы бу могҗизаны барып күрергә кирәк.
Барыгызны да шушы 31 декабрь көнне үзебезнең авылда яңа елны каршыларга китеп калабыз менә. Нинди матур. Әкият шәһәрчеге Яңа ел бәйрәменә кунакларны көтә. Фанис Мөхәммәтов, Камилә Мусина, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Бүген 2021 елда соңгы эш көне. Татарстанлылар хезмәт елын тәмамлый. Иртәгедән мәктәпләрдә каникул һәм ел 9 гыйнварга кадәр дәвам итә. Димәк, 2022 елда укучылар 10 гыйнвардан мәктәпкә килә һәм гадәти эш атнасы башлана. Бусагада яңа ел. Бер уйласаң, иске һәм яңа елны бары бер мизгел айырып тора. Һәм менә шул мизгелгә әйтеп бетергесез өметләр баклана. Барыгызны жақынлашып жаңа еллар белән котлыйм. Жаңа елда сезгә барыгызга да матур, күңелгә ята торган яңалыклар гына һәм барыгыз якын кешеләрегез, эшләрегездә уңышлар белән булсын, кешеләр әйбәт яңалыклар, әйбәт хатлар җибәрсеннәр, аралашыгыз, бер-берегезне күрегез, яратышыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Яңалыклар тапшыруның иҗат төркеме сезне яңа ел белән тәбрикли. Хөрмәтле тамашачылар, бездән күңелсезрәк хәбәрләр ишеткәндә дә йөрәгегезгә якын алмыйча үткәреп җибәрә торган булыгыз. Киләсе яңа ел җыр шикелле килә булсын иде. Парламентта безнең тормышны җиңеләйтә торган кануннар гына кабул ителсен. Социаль дистанцияләр бетеп, аралар тагын да якынайсын, күңелләр җылынсын. Китап ачу бары тик белемгә омтылу, яхшылыкка тартылу өчен генә булсын. Дөньяда яхшылыкның барыбер күбрәк икәнлеген онытмасак иде. Битлекләр кимичә, елмаеп яшәүләргә ни җитә. Сөендер син безне яңа ел. Бәйрәм белән. Сау булыгыз.